Бисмилләһи рахмани рахим, җомга әдәпләре. Без әйтәбез, әйе, безнең динебез буенча, әйтик, э, җомга көн кирә, керә, аның вакыты керә атна кич э, ахшамнан ахшам вакытында. Менә азан булды, ахшам намазга безнең җомга көне башланды. Шуңа күрә бездә әдәп буенча шушы намазны укып, ахшам намазны укып, э, атна кич вакытында, ул четверг булсын, була. Без әйтәбез, э, Кәһф сүрәсен укырга. Әйе. Һәм аннары дога кылырга, Аллаһ Тәгаләдән сорарга. Инде шулай ук э, төнлә торып тәһәҗҗүд намазлар, кыяму ләйл намазларын шулай итеп башкарырга догада, зикердә. Инде иртәнге намазны барып мәчеткә укыса, тагы да яхшырак, тагы да матуррак булыр. Инде шулай ук без әйтәбез, гөсел тахрат алып, әйе, җомгага әзерләнеп, матур кием киеп, э, хушмай, әйе, үзенә сибеп, әйе, шулай итеп, э, әкертин, яки ашыкмыйча э, мәчеткә әзерләнергә кеше тиеш, иншалла. Ә инде беренче рәтләрдә тырышса килергә, тагын да бик зур савап ала. Ә инде җомга көнендә әйе бик чакырыла кешегә, әйтик, тәкъдим итә бүләкләр бирергә, якын булган, әйтик, балаларга, хатынга, иргә, әти-әнигә шулай итеп шалтыратып, матур сүзләр әйтеп, әйе, шулай итеп шушы көне белән тәбрикләү, әйе, сүзләрен әйтеп, әйе, шулай итеп дәвам итәргә, изгелектә үткәрергә. Һәм җомга беткән вакытта, менә икенде намаздан соң бар шундый вакыт, күбрәк галимнәр әйтәләр, ул икенде намаздан соң э, бар бер сәгать, шушы сәгать эчендә кеше дога кылса, Аллаһ Тәгалә шушы доганы э, кабул итә дип э, галимнәр әйтәләр.